Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган урманчысы, Почет билгесе һәм Октябрь революциясе орденнары, бик күп медальләр кавалеры Миннеханов Нургали Миннехан улы истәлегенә багышланган шахмат ярышларын ачып җибәрер өчен сүзне авылыбызның имам-хатыйбы Әхмәт хәзрәткә бирәбез. Рәис Нургали улы Миннеханов. Нургали аганың оныгы Азат Рәис улы Миннеханов. Нургали аганың оныкчыгы Нургали Миннеханов. Россия Федерациясенең атказанган урманчысы Васил Нурулла улы Гыйззәтуллин. Айгөл Шакирҗан кызы Хәнәфиева. Саба районы спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Рамазан улы Гарипов. Мишә авыл җирлеге башлыгы Азат Хөрмәт улы Гатиятуллин. Бүгенге уеннарыбызның баш хөкемдары Закиров Динар Рамил улы. Бик зур рәхмәт сезгә. Балалар, өлкәннәребез, инде менә ел саен шушы март ахырында шушы шахмат уенын уздырабыз. Беренчедән, хөрмәтле балалар, сезгә бик зур рәхмәт. Инде менә шушы шахмат тактасын үзегез үзегезнең тормышыгызда бәйләгәнегез һәм инде минем әйтәсем килә, инде менә монда безнең өлкәннәребез дә әле сезнең белән бергә көч сорашачаклар. Ә һәр вакытны кемдер безне өйрәтә, һәр вакытны тормышта безнең укытучыларыбыз. Ә шушы өлкәннәребез ул сезнең укытучыларыгыз. Мин уйлыйм, инде бүген күп мәсьәләдә сез өйрәнерсез, и киләчәктә тормышыгызда да берегезне берегез хөрмәтләрсез. Мин әтидән чыгып әйтәм, шахмат тактасы аша Лесхозның күп үсеше шул такта аша да булды. Кем белән көрәшәсең, аны хөрмәтлисең һәм бер-береңә ярдәм итәсең. Менә шул такта аша да безнең Лесхозның үсеше күпмедер шул шахмат тактасыннан да торды. Һәм инде сезгә дә киләчәктә тормышыгызда ул такта, шахмат тактасы һәрвакытны сезнең үсешкә, омтылышка һәм инде дөрес юлны барларга и алдан күрергә. Сез булдырасыз, сез молодцы. Инде сез ул адымны ясаганыгыз икән, сез үзегезне җиңгәнегез инде. Киләчәктә дә бүтәннәрне җиңәргә язсын. Сезгә, бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, тазалык, байлык һәм инде оештыручыларга бик зур рәхмәт. Инде менә бу кырыйдан карап торганда гына җиңел, ә оештыру ул җиңел әйбер түгел. Шахмат уены кебек. Тормыш ул шахмат. Бөтенесе үзегездән тора. Ничек итеп йөрисез, ул сезнең йөргән нигезегездә һәрвакыт туплана тормышта. Бер вакытны сынмагыз, җиңелсәгез дә җиңдем дип үзегезне җиңгәнегез. Ул зур әйбер уже. Рәхмәт бөтенегезгә дә. Бетергә киткән Нургали авылданың алтын куллы урманчылар гөрләп яшәтә аны. Нургали каршы ала Нургали чыршылары. итәргә. Тәбрикләү өчен бирегә Саба муниципаль районы башлыгы Миннеханов Рәис Нургали улын дәшәбез. Рәхим итегез. Награждается Загидуллина Замиря, «Богатые Сабы», за третье место среди девочек 2017 года рождения и моложе в межрайонном турнире по быстрым шахматам среди детей, юношей и взрослых в память заслуженного лесовода РСФСР и ТАССР Минниханова Нургали Миннихановича. Рәхим итегез, чын күңелдән котлыйбыз. Награждается Барталова Алина, «Богатые Сабы», за второе место среди девочек 2017 года рождения и моложе. Безгә иң зур бәйрәм Сабан туена түгел, туган көндә түгел, шушы шахмат ярышлары. Рәис Нургали, сезгә бик зур рәхмәт. Мондый зур ярыш безнең республикада юктыр. Безнең республикада булмагач, Россиядә юк инде ул. Бик зур бүләкләр белән шулай итеп, теге ашатуны оештырып, балаларны сөендергәнегез өчен сезгә Аллаһы Тәгалә тагын да күбрәк шушындый уңышлыкларга ирешергә язсын сезгә. Рәхмәт сезгә. Бергә булсын. Оештыручыларга. Ә инде бу көндә шушы ярышка килмәсәләр, бер көндә бу беренче дә була алмый. Шуның өчен бик зур рәхмәт. Кем катнашкан, инде киләчәк буын турында монысы бер сүзсез. Аларның киләчәге, безнең киләчәк тормышыбыз. Һәм инде өлкәннәребезгә бик зур рәхмәт. Үзегез арагызда шундый көрәш күрсәтеп, шахмат тактасында инде балалар сездән күпкә өйрәнгәннәрдер бүген, киңәшкәннәрдер, киләчәктә шулай киңәшеп бергә яшәргә язсын. Бөтенегезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, булганны игелеген күреп яшәргә язсын.